Безнең иҗади төркем бил бирмәс батырларны күнекмә вакытында тап итте. Көрәшчеләр менән танышабыз. Айнур Кинябаев милли көрәш менән беренче класстан ук шөгыльләнә башлай. Атаһыла, олатаһыла данлыклы көрәшчеләр була. Үҙелә ошо уку йортын тамамлай. Әрме хезмәтенә кайткас, 1 ел инде үзе һымак дәртле спортты яраткан егетләр белән шөгыльләнә. Уларны көрәш серләренә өйрәтә. Айнур Кинябаев ил кимәлендәге ярышта 2-нче, 3-нче урыннар алуга өлгәшә. Өфе калаһы Кала округы хакимияте башлыгының кубогында 2-нче урын алып кайта. Әбелилдәге Бөтәрәсәй инвестиция һабантуендагы турнирда ла 1-нче урын яулаган. Татарстанга барып кайттык. Горзаинск Зәй калаһына унда безнең 2 бала алып баргайнык. Бере беренче урын, икенче 3-нче урын булды. Яуланы. Уңышлар әйбәт, үзе йөрибез, шөгыльләнәбез. Зур рәхмәтләремне әйтәм килә Ишембай нефть колледжы директорына һәм дә минем белән бергә эшләгән үземнең тренерыма Зарипов Марат Газнер улына. Һәләтле тренерларыннан укучыларла калышмай. Уңыштары менән һөендерә. Ишембай нефть колледжы командаһы Башкортстан колледждары арасында 2 ел рәттән милли көрәш буенча 1-нче урын алып килә. Яуланган уңыштар тагыла дәртләнеп эшләргә көч бирә. Әлбиттә, был даими хезмәт күнекмәләр һөдемтәһе. Колледжда дәресләр тамамлану менән егетләр спортзалга йыела. Һуң гына арып, талып кайталар. Шулай булгас, урам буйлап йөрергә вакытлары калмай. Бүтән ярышларда урын алам. Бигел беренче генә түгел, икенче өченче һәлә була. Рәсәйгә сыккан ярышка булды. 4нче урын алып кайттым. Булай Башкирияла беренче, икенче урын алып йөрим. Мин тренерларга зур рәхмәт. Чөнки алар көрәш белмәгән егеттән нинди көрәшне китереп чыгардылар, өйрәтеп чыгардылар. Мин аларга бик күп итеп рәхмәт әйтәм. Алдагы ярышларымды аларга рәхмәт дип теләктәргә тырышам. Гали Турышев колледждың 2-нче курсында укый. 6-нчы ел инде милли көрәш менән шөгыльләнә. Яулаган иңүләре лә, уңыштары ла байтак. Мин бәләкәйдән көрәш менән шөгыльләнәм. Мин атам көрәшче, картам көрәшче. Ярышларда урын алам. Башкортстанда урын алган бар, Рәсәйдә урын алган бар. Гөлдә ярышларга йөрибез, төрле якларга. Төрле кубоктар, мактау кагызлары, рәхмәт хаттары. Уларның барыһы ла Ишембай нефть колледжында белем алган. Шул ук вакытта иң кирәкле спорт төре, милли көрәш менән шөгыльләнүче егетләрнең уңыштары турында һөйләй. Ишембайдан республикала гына түгел, Сит өлкә, илдәргә лә тарата улар. Хәнә Максутова, Алина Садретдинова, Захир Хәсәнов, Ишембай яңлыктары.